исәнмесез. Без татар матбугаты турында сөйлибез. Бигрәк тә милләт турында язмаларны сезгә күрсәтәбез, укып та бирәбез. Чөнки бу газеталар, журналлар күбегезгә барып җитми. Сәбәбе, ярты елга бер үткәрелгән язылу вакытында күпләрегез аңа я акча җиткерми, я вакыт җиткерми һәм бигрәк тә шушы газет, журналларның барып җитмәве, бигрәк тә авыл җиренә китерелмәве, вакытында почтаның җиткермәве белән аңлатырга була. Шуңа күрә газета, журналларның тиражлары кими, абунәчеләр мәхрүм кала. Ләкин һаман да барбыр бу газет, журналлар әле кирәк. Интернет бөтен җиргә дә барып җитми һәм һәр кемгә дә аңлашылмый. Бигрәк тә өлкән буынга. Өлкән буын кешесе ул әбиме, апамы, бабаймы, абзыймы, үзе кулына кергән газет, журналны, мәкаләне ул үзенә дә, күршеләренә дә укып бирә, оныкларына да аңлата һәм сөйләп тә бирә. Һәр хәлдә үз кулына кагазны, рәсемле альбомны тотып, карап, актарып утыручы кеше, алар минем өчен мәсәлән бик кызык һәм бик газиз. Киләчәктә дә алар бетмәстер. Ни өчен булай тәфсилләп сөйлим? Менә шушы газетларны сез хәзер сирәгрәк күрәсез. Мин беләм шундый авыллар, авылга бер ватаным Татарстан килгән була. Яки шәһри Казан, кайбер шәһәр урамнарында, зур йортларында берәү дә юк. Мәдәни җомга бигрәк тә, кайбер китапханәләрдә хәтта мәдәни җомга да юк бит. Ләкин рухи ихтияҗы булган, зиһене булган, гыйлеме булган кеше ул азыкны алырга тиеш һәм һәр кайсыбызда пыяла тәрәзәгә, телевизорга, компьютер экранына карап кына утыра алмый, күз талдырып. Менә шуңа күрә хәстәрләргә туры килә. Ватаным Татарстан газетасының соңгы шимбәдә чыккан газет санында бик мөһим мәкалә бар. Татарстан журналистлар берлеге Россия хөкүмәте җитәкчесе Медведевка мөрәҗәгать кабул иткән. Ул Россия массакүләм мәгълүмат чаралары базаларындагы тотрыклылыкны саклап калу үтенече белән мөрәҗәгать итә. Сер түгел, Россия почтасына дәүләттән субсидия кимегән һәм шуңа күрә газет, журналларның бәяләре арткан. Яки аларны җиткерүнең сыйфаты барып җитми. Ягъни атна ахырында 2 атнага бер генә китереп җиткерәләр. Вакытында килмәгән матбугатны беркемнең дә аласы да килми. Нишләргә? Ел сайын барыбер төшеп бара татар матбугаты гына түгел, башкалар да. Менә татар матбугатына, татар җәмәгатьчелегенә бу бик зур тәэсир итә. Чөнки татар кешесе әле барыбер шушы басма матбугаттан да зур өлештә рухи азык ала. Менә шуны җайга салыр өчен 14нче елда финанс министрлыгының халыкка шушы басмаларга субсидияны юкка чыгару турында карарына каршы инде хәзер Илшат Аминов җитәкләгән журналистлар берлеге мөрәҗәгать итә. Хәзер шушы зыянны каплау өчен субсидия биреп ярдәм итсәгез, безнең газет, журналларыбыз яшәр иде һәм бигрәк тә милләттәшләребез, газет, журнал укучылар, бигрәк тә авыл җирендәгеләр иркенәеп китәр иде дигән теләк белдерәләр. Һәм Россия почтасы предприятиесенә субсидияләрне торгызуны һәм шуның белән илебездә газета, журналларга яздыру институтын коткаруны, димәк, үз эш урыннарын саклап, йөзләрчә газета һәм журналны ябылудан коткаруны сорыйбыз дип әйтә һәм бу оешманың бу көрәшен карарбыз. Игътибар булырмы Россия хөкүмәтеннән? Россия почтасына ярдәм булырмы? Югыйсә, хәзер почта бүлекләренә керсәң, товар сату, әйбер җиткерү, акча эшләү идеясе алга чыга, ләкин рухи азык бергәндә гел генә акча эшләп булмый ул. Бармы бу газетләрдә андый рухи азык? Бар, әлбәттә. Шул ук Юка газетасын карасаң, Марат Әмирхановның романнары турында язылган, ул Тукай бүләгенә тәкъдим ителгән шәхесләрнең берсе. Эльмира Шәрифуллинның шигърияты турында да мәкалә бар. Һәм шул ук санда Надир Әлмиев дигән затлы рәссам бар, ул җырчы Усман Әлмиевның улы. Ул шундый афортлар ясый, карагыз нинди кызыклы шәхес һәм аның әсәрләре милли рухны бирә. Чөнки рәссам кулы белән эшләгән ул чыннан да ул фотография да түгел, плакат та түгел, ул чын милли сурәт. Һәм ул безнең милли үзаңыбызга ярдәм итә. Шул ук Ватаным Татарстан газетасының юан саны 5 апрель санында академик дип әйтелгән Марсель Әхмәтҗанов белән әңгәмә. Аның юбилей көннәре һәм ул үзенең
нинди эшләр эшләү турында җавап бирә. Нинди күпме шәҗәрәләр, күпме кулъязмалар тапкан, нинди зур эшләр эшләгән, тарихны өйрәнгән. Гомерем әрәмгә узды дип әйтә алмыйм дип әйткән Марсель Әхмәтҗанов. Татар кулъязма мирасын өйрәнү, татар китапларын җыю җәһәтендә дә шундый шактый көч сарыф ителде. Мирасханәдә мин җыйган 5000-нән артык кулъязма саклана. 5000-нән артык кулъязма саклана. Ул җавап биргән бер бик аянычлы җавап бар. Үзегезнең эшне дәвам иттерүче шәкертем калды дип кемне әйтә аласыз дигән сорауга ул берәүне дә әйтә алмыйм. Хәзер бездән хезмәт хакы кичкенә булганга фәнгә килергә атлыгып тормыйлар дип җавап бирә. Шулай итеп, Марсель Әхмәтҗановның фикерләре һәм эшләгән хезмәтләре милләткә хезмәт итә. Һәм тагы бер цитата. Безгә ничек тә сибелмәскә иде ди ул. Идел-Урал арасында тупланырга иде. Күпләп ишле булып яшәгәндә генә сакланып калу мөмкин минемчә. Идел-Урал буенда 4-5 миллион татар бар. Тагын да күбрәк булырга тиеш. Дип әйтә Марсель Әхмәтҗанов. Әйе, милләтебезнең йөрәге төп тәне, жаны бигрәк тә шушы Идел-Урал төбәгендә яши һәм хәзергә яши әле. Шәһри Казан газетасының бу саныннан бер цитата бирәм. Аяз Гыйләҗев, халык язучысы. Ул булай дип әйткән: "Котышкы шул, куштанлык дигән нәрсә. Куштан адәм үзеннән бер баскыч югарырак торган кешегә ярар өчен, хәтта газиз анасын да сатарга мөмкин." Әйе, милли матбугат менә шундый тәрбияви әйберләрне әйтә һәм милли үзаңны, җанны ныгытырга ярдәм итә. Милли матбугатта милләтебезнең хәле турында хакыйкать әйтелә. Мәдәни җомганың 5 апрель санында "Ана телен кем кадерсезли" дигән язма бар. Фуат Уразаев язган бу мәкаләдә фәннәрне татар телендә укыта торган мәктәп-гимназияләрнең саны республикада бүген бик аз дип әйтелә. Бу гайре табигать, әлбәттә, чит ят тел белән бәйле шикле киләчәк хакына бер эшләребез ана телен корбан итәргә әзер булып чыга. Андыйлар өчен рус мәктәпләре һәр районда да бар. Шуңа карамастан, ниндидер билгесез затлар газиз ана телендә тугры калучыларны соңгы мөмкинлектән дә мәхрүм итмәкче. Әйтик дип әйтә Фуат Уразаев, Казанда мондый мөмкинлек бер җирдә, Шиһаб Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә генә калды. Димәк, татар телендә укыту мөмкинлеген теләгән кешеләр җаен таба. Бигрәк тә мәктәп директорлары, ата-аналар. Белүегезчә, менә хәзер берничә ай буе татар халкының үсеш стратегиясенең эскизлары турында лекциялар сөйләнә. Кайбер төбәкләрдә алар турында фикерләр әйтелә, тәкъдимнәр кертелә. Мәдәни җомганың 5 апрель санында филология фәннәре докторы Әнвәр Шәриповның тәкъдимнәре бар. Аның беренче санлы тәкъдиме булай дип башлана. Бүгенге татар кешесенең аң төпкелендә милли тыймлауны булдыру проблемасы безнең психологлар тарафыннан фәнни өйрәнелергә тиеш. Галимнәр шул тыймлауны булдыруны программасын, механизмын эшләргә тиеш. Шушы механизмны эшләү буенча махсус төркем оештыру сарала дип әйтелә беренче тәкъдимдә. Һәм шундый тәкъдимнәр 12 дана. Ягъни стратегияга, милли кыйбланы эзләүгә игътибар зур һәм бу милләткә, зыялыларга кирәк дигән сүз. Менә шушы хакыйкатьне без татар матбугатыннан, мәгълүмат чараларыннан, радио, телевизиядән ишетмәсәк, белми дә калыр идек. Күңелсезрәк, моңсузрак хәлләр бар, әлбәттә, шуңа күрә ахырда күңелле вакыйга турында әйтим. Апанай мәчете, ул нинди булган? Республикабыз ничек аны тергезгән һәм аның тирәсендә нинди кызыклы, гыйбрәтле хәлләр булган? Кемнәр укыган Апанай мәчете һәм аның янындагы Күл буе мәдрәсәсендә? Менә шул турыда карагыз, рәсемнәр карагыз. Эльмира Сиражиның язмасында мәчет тарих сакчысы дип атала. Тарихның чын сакчысы ул тарихчылар, милләттәшләребез, халкыбыз үзе, милләтебезне дә халкыбыз үзе саклый һәм бигрәк тә халкыбызның зыялылары, алдынгы фикерле, мәгълүматлы кешеләре. Аларның фикерләренә дә колак салыйк әле. Хәзергә сау булыгыз.